Бәйрәмгә җыелдык. Нинди бәйрәм дисәгез, бу шигырь бәйрәме. Шулай бит. Сез килешәсезме минем белән? Менә безнең бүген Олы Мәңгәр мәдәният йортында бик ерак Алабуга шәһәренең Чулман әдәби музыкаль берләшмәсеннән килгән кунаклар утыра безнең залда. Һәм инде безнең шулай ук утыра үзебезнең Әлдә районының күңел шыңы шигырь берләшмәсе шагыйрәләре, язучылар дип әйтәсем килә. Укучылар, без бик шатбыз. Бүген сезнең барыгызны да нурлы йөзләрегезне үзебезнең мәдәният йортында бик матур очрашуда күрүбезгә. Инде кызлар, әйдәгез, бик матур дәртле җырлык белән башлап җибәрәм. Гармон чыга. Чулман әдәби берләшмәсе эшли безнең. Бу инде 1973 елда килешеп килә. Бүгенге көндә безнең 15ләп кеше йөри. Монда безнең менә күбесен алып килдем сезгә белән таныштырам. Безнең очрашу максаты без якын тирә районнар язучылар оешмалары, шушы берләшмәләр һәрвакыт аралашып кунакка йөришебез. Түбән Кама, Минтилес, Мамадыш, Шаллы. Аша районында Ташкишүдә булдык. Аннан соң Тукай Кырлайда булдык. Анда безне менә кунак итеп сыйладылар, кафелап кырып сыйладылар. Алар бөтенесе белән юллар, автобусларга бөтен нәрсәне безгә шушы район бөтенесен спонсировать итте. Менә шундый бик матур китап чыкты безнең. Менә бу китапны мен сезгә бүләк итеп, сезгә бүләк итеп калдырачакбыз. Алла биргәнсә укырсыз. Бик матур. Бу китап буенча шуны әйтәсем килә. Диләҗә апаның теле чын чиста татар теле. Менә сезнең якта сакланган ул татар әле килгәндә дә сөйләшәбез. Нәкъ менә Аша, Балташ ягыннан студентлар килә безне мәдәният һәм сәнгать көллият укытучылары. Монда мине белә алар ундарга бирмәс. Татарча чиста сөйләшүче районнар Актаныш, Мөслим, Балташ, Аша, Әтнә иде. Хәзер Актаныш белән Мөслим урысча сөйләшә. Татарча сөйләшүләр сездә генә калды. Шушы әйберне саклап калуыгызга бик зур рәхмәт. Менә бу тел, чиста тел Диләҗә апаныкында да беренчедән тел шуга чиста, матур татар теле укытучылар өчен дә, укыр өчен дә шуңа искитмәле. Һәм татарның революциядан соң тормышы, ачык елларында кайларга илеп барып чыгуы, сугыш чорларындагы тормышлары бу китапта шул катлы чиста, матур, тәмле тел белән бирелгән. Аны күбесен җыламыйча укып та булмый. Моны укып чыксаң, татарның шушы 20нче гасырдагы бөтен язмышы күренә. Тәслима апа Кәримова, ул безнең 90нчы елларда ул безнең инсан әшәке критик. Язучыларның яшьләр аңлый торган нәрсә икән критикның да шигырьне әйләндереп сала да, әйләндереп кире җыеп бирә. Менә шундый ул безнең 90нчы еллардан инде без Диләҗә апалар белән, Фазыл абыйлар, Фазыл шәйхләр белән бөтенесен шул вакыттан 90нчы еллардан эшләгәнчәр безнең аксакалларыбызның берсе. Кадрия Наил, ул безнең шагыйрьләр Шулардан килгән. Аның җырларын инде, аның сүзенә язылган җырларны безнең профессионал җырчылар җырлый. Бик матур шигырьләрне җырлап тора. Кәримова Тәслима апа ул безнең биолог. Аның шигырьләре белән биология укытучысы рәхәтләнеп татарча биология дәресен алып баралар. Шул хәл искитмәле бөтен чәчәкнең татарча исеме бар аның шигырьләрендә. Кадрия Наилның аның хисле шундый матур шигырьләре җырлап тора. Профессионал җырчылар җырлый бу көндә аның җырларын. Әнисә Хәдиуллина. Әнисә Хәдиуллина, ул безнең шулай татар теле укытучысы. Бик матур шигырьләр яза. Әнисәнең былтыр районның ярдәме белән шулай ук без аның китабын чыгардык. Бәхет кайда яшейме? Бәхет кайда яшей? Мин аның шигырьләрен алып килдем, шигырьләрне күрсәттем икән. Бу бик искит
İstikmel şiirler, мәгънә шуга туган як, туган төбәк, бүгенге көндә шуга истикмәл шиыр. Митен бу китап булырга тиеш. Китап чыгарырга тиеш. Алса уксата чөсүр бер сүзсез дикләр дә, әдигәнче без китап чыгарып бирдек менә. Китап чыгарып бирделәр. Андый генәчләр булганда шундый рәхәт кыза, яшәргә рәхәт. Монда хәзер Bizim benim yaş yazuşum, yaş şairem. Bu Baltaş kızı sizden yapmakta. Baltaş kızı. Bu günde Medeniyet һәм сәнгать külliyetinde укый, aktyorlar bölümünde. Biz onun bilen keliye şu şiirlerden hazır yürü turgaç, ул безнең менә 15 октябрьдә гына быел Саҗидә Сөләйманова исемендәге стипендиягә лаек булды. Татарстан буенча алар Татарстан түгел, Россия буенча 10 кеше барысы. Анда Оршаны кылабары бигайме? Оршаны менә кылабары ба, Ульяновский бария 10 кеше алар барысы бөтен Россия буенча. Менә ул безнең Саҗидә Сөләйманова исемендәге стипендиягә лаек булды. Исә Муса, Малайса, Алла исә Алла. Равил Шибаев безнең менә Малиновка. Мин 90 елларда 90 күп кенә. Менә ул безнең әни, аның балалары да шигырь яза. Үзе дә шигырь яза, балалары да шигырь яза. Гел истикмәл сәнгать өчен яратылган семья дип әйтелә. Менә ул шу хәтле шигырьләре шундый матур, тормыш турында, яшәеш турында әни, мин әни дип аны шигырендә бөтен җирдә яраткан балаларга мәхәббәт. Алып барышы монда килгәчтә безне берәү дә белми, аны кочаклыйлар да кочаклыйлар, көннәш белән язып. Ул менә мин хәзер бит инде барда эш бара, шуны эшләсәм, все тәҗрибә мин эшләдем. Гел искитмәр документ бөтен нәрсәне ул мине укыдым. Әле алар исә бу шулмамда йөри торгач шигырь яза башлар исә булса, монда бер гамса. Искитмәдә шундый кешеләр гәрәкләр булар. Резидә Анда минем менә Резидә Нуриева, ул безнең журналистка кыз. Район газетасында эшли. Бүген көндә Әлмәт кызы, бик матур бер шигырь кызыбыз бар. Алла бер гамса менә әйтәм, шулмам белән йөртә, алла берсә анда яздыра башлыйбыз. Бөтен укытучысы безнең шулманның укулы, ул безнең җырчы. Искитмәр Әдрән Диңгез, Гөлҗамал. Безнең Алиха безнең менә Раил безнең Алла Тәгалә биргән ярдәмчебез белән әйбез булса, уларның Алихасы. Ул безнең дә Алиха, безнең теге икорда торган. Менә ул алсу белән шигырь дисәң, все була. Раил белән сөйләшәбез була. Менә без нинди генә план ясасак та, менә нинди генә эшлибез дисәк тә, ул безнең менә искитмәле ярдәмче һәрвакыт безнең белән бергә. Ул шулманның Sizin yanında tepi basıp gitken bola kibik kine. Men bu Alabog'aның Şulman birleşmesi bilen men o'qib bitirgandan so'ng jurnalistikani bitirgandan so'ng Agirjida ishladim, Agirji xabarlarida. Onda Shingiz Abi Musin bor edi. Shingiz Abi Musin sizning Şulmanda ishini olib, yozuvchilar so'zina kirib, kitob chiqargan kishi, men uni bilan. Şuna göre sizge hürmetim bek zor Shingiz Abi kibiktir bütün yazuvchilaringizni da Salisaga chiqargan birleşmeydi bu. Şuna göre biz sizin alda bektigi sülepte turmamız deb aytaman endi bek zo'r rahmat kelganingizga. Mana men suhbatni qarab o'tirdim. Har bir qalam tebratuvchi, har bir she'r yozuvchi ya o'qituvchi bo'ladi, ya madaniyat xizmatkari bo'ladi, ya kitobxonachi bo'ladi, ya ulardan irana turgan, o'shalar turgan tag'in o'quvchilari bo'ladi. Tege bir shoir chiqsin uchun, bir shoir chiqsin uchun ming kishining qalam tebratuvi kerak deb aytadilar endi. O'zining o'sha tege gruppasi ko'ngil shirinning sayti bor. Onda biz o'zimizning she'rlarni yana qo'yib boramiz. Bu bizning Alsu Mardanova, Munir Mardanovni sizning eshitganingiz bordir jirchi. Alsuning o'g'li. Bir bo'lgandan bir bo'lsa, anisi yozsa bolasi yozsa, keyin yozsa Yoshlar Shoyatova. Bizning Oygul Bagayeva. Bu bizning sotsial xizmatkor, anigina bitta tug'ilgan otqazangan ism olib, reisimiz qo'lidan bo'laga olib qo'yibdi. Şundan oğul şair meydan jurnalı o'tkazgan oğul şairinde qatnashib, 2 turda da jengib uğlagan oğul şairesi. Şu Oygul arkasında bizni tushirgan Zaman Kızı Sapat televizora. Bek Oyguldan aytgach, u bizni ko'ngilchiga borgan bildi de, kelib Kichkina rayonda shu aytib ishlaysiz deb bizni televideniyega kiritdilar. She'rlar
Үзе укыгандан итәрбез. Казан утларында чыкты иҗаты, бөтен журналларда, мәйданнарда чыгып бара. Безнең теге әйбәт язучы, бик оста кеше, ул 70 төрле һөнәр иясе инде. Кулыннан нәрсәдер ташуны эшли. Менә бу безнең куамагыннан безнең тур шагыйрәбез мәйдан журналының авыр шагыйрә проектында катнашып беренче турын җиңде. Шуннан соң безнең Фәридә Багари була. Әмір буе шигырьләр язган, шигырьләренә җырлар язылган. Безнең шашыда ишәүче Фәридә апабыз. Шуннан безнең Гүзәл Галимҗан. Әй, киттем. Гүзәл Галимҗанова, бу безнең китапханәчебез. Гүзәл безә иҗатчы, теге шагыйрә булып тора. Ул безнең белән генә калмады, безнең эшләгән үрнәкне күреп, үзенең кул астына шәкертләрен җыеп, аның бүгенге көндә эш яза торган ныклап республика бәйгеләрендә җиңеп кайткан шәкертләре бар. Үзенең кызы Сәйдә аның быел Бикмуллин исемендәге фестивальдән кайтты бит имән, теге үз шигырен бик оста сөйләүчедә җиңеп, беренче урынга диплом алып кайтты. Менә аның эш шагыйрәсе бар. Теге буыннар алмашы дип әйтәм инде. Без мәктәпләрне, аерым теге мәктәпләрдә безнең икенче кеше эшли мәктәп укучылары белән без теге әзрәк карап барабыз. Безнең Гөлүсә китапханәдә булгач, алар белән теге өстәмә эшләп бара. Менә ирнең батырлыгы турында сөйлим әле мин. Балачактан тумыштан инвалид түгел, балачакта кыймадан егылып төшеп, шу хәлгә килгән бик теге ныклыклы, бөтенләй белән кызыксына торган. Biz эшләгәндә мөнир белән таныштык та, без аны яздык. Шуннан мөниргә компьютер бирдек, шуннан аның тырышлыгын күреп, аңа Марат Әхмәтов машина бүләк итте. Машинаны бүләк итте, машинада йөри алыр микән дип борчылабыз бит инде. Шуннан район хакимияте аны укытты праваны. Без аны Казанга алып барып укыттык. Оешмалар алып барды, чираттан 2 алып бардык. Икенче этажга бинәсе бар укырга. Колясканы күрдек тә, мәктәп ничек алып менербез икән дип торганда, менер ике кул белән итте дә сикереп менеп китте. Шундый тырыш, ул машинаны җиртеп, ни белән мөрәҗәгать итсәң дә эшләп бирә ул аны. Үзе яза, хикәяләр яза. Аны күптән түгел Сөембикә язды. Сөембикәдә чыгыш ясады. 80 еллыкка бик җиңүнән китап чыгара район. Шунда безнең күңел чыңының иҗатчыларның шигырьләрен керттеләр җиңүгә багышланган. Менә ул китап ноябрь аенда кайтасы. Шуннан безнең аерым чыккан шагыйрәләр Надия Павалиеваның 2 китабы бар. Балалар өчен язылган китабы да бар. Безнең Аркая Пафаскова Казанда, Изада Сафинада Казанда, безнең чыкканы як Казанда да безнең белән. Шуннан менә әлегенә бер атнагына мин үземнең китабымны чыгардым инде. Иганәчләр бездә алай ныклап торып безне булышабыз дигән иганәчләр алай юк. Но этеп әйдә инде җыйналыгыз инде китабыгызны чыгарыгыз инде дигән җитәкчеләр бездә дә бар. Менә мин сезне бик әйбәтләп тыңладым. Мин аны кайтып әйтим әле, башка берләшмәләрдә шулай эшлиләр икән, безгә дә ярдәм итегез дип. Шуңа күрә аралашып яшик, шигырьләрне тора танышырбыз. Кыскача менә шулайрак. Арасыннан да сүзсез, менә Сүрия турында сөйлим. Сүрия Әдәбият Таңы газетасының бик данлыклы журналисты, бик мин үзем дә шунда бергә эшләгәч әйтеп киткәнбез инде, коллегалар булдык без аның белән инде. Байтак вакыт һәм инде менә шундый матур китабың чыгу белән ихлас күңелдән кытлысы килә Сүрия сине. Чын күңелдән Аллага шөкер, үз дигәнеңә ирештең, максатыңа ирештең. Бу инде күптәнге хыялы белән синең. Һәм инде алга да синең шигырьләреңне шулай матур китаплар чыгарып, менә шундый безнең районда дип шикелле спонсорлар булып Алла бирсә. Синең генә түгел, менә Айгөлнең китапларын күрәсе килә инде, Гөлүсәнең китапларын күрәсе килә. Бик шундый теләк бар, шундый инде бик матур язалар безнең. Рәхмәт шушы ерак араларны якын итеп, районны эзләп диярлек бирегә мәңгәрне эзләп килгәнегез өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде менә монда аның әнисе турында диелде, киленнәр барында, кайнана турында сөйләү. Ничегрәк китабы чыкты. Мин менә сезгә бүләк итәм. Шу
Шуны әйтәсем килә, менә монда залда утырган укучылар, укытучылар игътибарына да. Безнең рәисебез әйткәнчә 2026 ел безнең Тукай елы дип игълан ителде бит инде. Юкка гына да түгелдер, Тукай баскан эзләр, Тукай йөргән җирләр безнең Әтнә районында күп. Шуларның берсе Тукай бездә тукталган. 3 көн Олы Мәңгәрдә булган. Ул солдатка каралырга килгән вакытта биредә туктаган. Үзенең тизимендә иске клуб бар иде. Анда булган, аны күреп сөйләшкән кешеләр белән миңа аралашу бәхете туры килде. Аның язган шигыре белән хәзер хәтердә юк. Аны ул вакытта бит уйламыйсың, язып та каласы булган инде аны. Шуннан соң хәзер нишләп без Тукайны булай гына итеп җибәрергә, минем ул вакытта мәктәптә эшләгән вакытлар бер инде минем инде пенсиягә чыкканыма да кайдан 13 ел. Тукай тукталган нигезгә без истәлек тактасы куярга уйладык. Һәм ул куелды. Шулай ук күмәк хуҗалыкның зур ярдәме белән. Һәм бу такта элеп кенә торып, аннан нәрсә була инде ул? Карыйлар да китәләр. Шуннан ул вакыттагы колхоз рәисе безнең авыл советыннан да менә хәзерге колхоз рәисе Мустафин Тәлгать иде. Авыл колхозда Шәрипов Айдар Абдуллаев җитәкчелек иткән чорлар такта әйткәндә, аннан соң Надия булганда башта Тәлгать булып алды. Шуннан шушы тактаны куйганнан соң без моның положениесен төзергә дип мин җитәкчеләр янына бардым. Положение татарчада шулай микән инде? Нигезләмә капу. Райгәдә ансын аерым алчыга биреп җибәрдем. Һәм инде сезгә үзегезгә бу инде сездә бардыр инде. Шулай да бу әзрәк киңәйтелгән. Менә шуннан соң үзгәртегез җитнең кануннарын халык өчен төптән, тамырдан. Сугыш, дошман сүзен онытыгыз. Җирдә булсын һәр чак татулык. Сугышларда түгел, хезмәттә күрсәтерлек булсын батырлык. Kadar yumuşak işi oluyorlar abi. Etme tamamına kilerdir de, işin açık girerdir de o, üstün savuktırmaydı, başka ayaklarına karabardı da, yılmayıp kına başta temizlik varıp çağırdıramıyor. Şunda yumuşak sileşerdir yemine. Eskitmeler şimdi zavuklu, zavuklu, edepli kişi. Rahmat sizə. Rəhmət Allah'ınız üçün. Bizim bu sözlərimiz kitabları avtırı, şuşu Məngərdən bütün энциклопедиясы дип әйтсәк тә була инде нигезе. Алар булса да без Исрависиңа мөрәҗәгать итәбез. Исрави менә күзләрендә яшь күрәм. Исрави билдан абыйларны искә төшереп шулай дип утырасың инде син хәзер әлеге моментларда. Истәлекләрем белән шушы китаплар турында, шуннан соң инде безнең Наил абыйның әтисе Әхмәт Гали абый Латипов турында истәлекләрем белән уртаклашып китсәм, без бик рәхмәтле булырбыз. Аннан соң инде 41 yılda soğuş balası. Soğuş şırı balası. Bir köp oğluklar kişiye sonra geldi. Benim elimden ilk taşı yarmının etiyim soğuşta kaldı. Soğuk. Elimden iş ilişki soğuşta kaldı. Allah'ın birisi okutmuşuydu. Kalanları yeşerek Kahvada yaşlarken sonra men mektepte bitirgenden soň 1909 yılda Kazan Devlet Üniversitesi'ne okuyarak girdim. Onu üniversite tamamlap beni yollama boyunca jiberdiler Kemerova şehrine. İbrengендей Aktın bıyık girer kulde, Tibrele jır kulinde, Mın var sinde, Sinin mınan, Жылы dolkan, Dava canğa, Yüreklerini öterlep, Peşvarında. Oşa күңел terezlerin, Bik kısa kana, Irden isken, taң жилдәй,
йомшак кына. Синең монда шатлык та бар, сагыш та күп. Ул моң безгә бик күптәннән аңлашты. Елны гына башкалар кебек сабый чагымнан ук яза башламадым. Может, күңелдә җыелган хисләрне әйтәсе килү теләге генә булгандыр. Менә сезнең хокукка тапшырам язган шигырьләрем. Әткәм, әнкәм белән тарча сөйләшәм. Шушы телдә бик яратып Тукайыбыз сөйләшкән. Туган телемдә кадерләп, әнкәем, балам дигән матур сүзләр сайлый-сайлый, иркәләп, назлап сөйгән. Туган телемдә җырлаган, тал бишек киберәткәндә, ана теле ярдәм итте, ан белем өйрәнгәндә. Газиз телем, иң матур тел бар телләр арасында. Халкым моңы яңгырап тора һәр сүзнең авызында. Башка телләр кебек биек, безнең татар телебез. Гасырлардан килгән данын югалтмыйча яшик без. Һәр үләнгә, һәр чәчәккә гашыйк мин үз илемдә. Горурланып сөйләшәмен, әткәм, әнкәм телендә. Кайчандыр иҗат иткән шигырем, ул хәзер безнең күңел чыңаның гимны булып тора. Без аны һәркайда сөйлибез, республиканский. Әйтә алмыйм инде исемен ниндидер конкурста беренче дәрәҗә лауреат исеме кемдер башкаруында алып кайткан шигырь бу. Шуны сезгә башкарып китәм. Үзем 6 яшеннән шигырьләр язам. 6 яшьтән соң 14 яшькә хәтле тукталыш шигырь, аннан яңадан мәхәббәт килеп, яңадан шигырьләр иҗат иткән кеше. Төннең карасына яздым, язам, һәр чак язачакмын. Каләм генә тотсын кулларым. Язам әле. Тукай якташы мин. Илһам алам бөек Тукайдан. Җәйләр җитсә ки сорармын әле. Һаваларда очкан тургайдан. Әднә ягы, әднә төбәгебез. Бездә талантлылар җитәрлек. Андыйларны алгы сафка куеп, әднә даны ерак китәрлек. Без Тукайлы, Сибгат хәкимлебез. Шиһабетдин безнең горурлык. Алардан соң килгән буыннарбыз. Әднә данын саклап торырлык. Каләмдәшләр, иҗат итик әле. Калсын эзләр безнең тарихта. Бездән соңгы буын горурлансын. Әднәлеләр диеп гел сакта. Районыбызның туган көне. Üstten durup mecburi 2 ay elek şiir yazarga bergenler yazılmadı. Üstten durup tün içinde yazdırıp aldılar. İşkine kupletli. Men şu bu beylemde anı başkaraşakmın. Şu şiirimi de okup gitem. Indi şu tuğan yakka merkiye. Rayonumni bik yaratam, bik bexitlik kızımın. Şunda tuldum, şunda üstüm, şunda kaldım, şunda kiyevge çıktım, şunda bağlar üstürem. Men bunun için bik gururlanam, bik yaratam etneni. Кичкенә генә район булса да, безнең әтнәнең танылмаган бер ягы да юк инде. Бүтән җирдән дә килгән инде ул әйме. Кичкенә дип шуңа күрә әйткәннәрдер инде. Менә шул әтнәмә багышланган шигырем. Әтнәм минем. Олабуга дәүләт педагогия институтын тәмамлап, Олабуга шәһәренең 8нче мәктәбендә татар теле һәм әдәбиятын укыды. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә бездә барган үзгәрешләр безне икенче юнәлештә эшләргә мәҗбүр итте. Мин бүгенге көндә рус әдәбиятын укытам, чөнки рус теле һәм татар теле бүлекләрен эртланып беткән шәхес. Шуңа күрә бу шигырем беренчесе минем шушы дәресләрне югалткан вакытта багышлап язган шигырем. Шаушылыгынан, читлектән, алсу шәлен яккан кичке шәфәк, зеңләп торган болын ял итә. Киң сахралардан кайткан җил йөрәтә, яшь тау кызы үзенә яр итә. Кояш мине япкан пәрәнҗәсен, ай егете йөзен күрмәсен. Кояшыннан һәр чак нур алса да, аның гыйшкын юк әйтмәсен. Тау чишмәсе җырлый серенада, сандугачы гыйшкын сөйли таңга. Һәрбер үлән тауда кылганнары, танга биемендә. Танга. Күкрәгемә тутырып сулы шалам, җаннарыма дәва киңлекләр. Тау бишеген сагынып, кайтучылар бардыр, күптер минем кебекләр.
Күзгә йокы керми парат җигеп чыгып киттем тагын Кырлайга. Тукталмадым сосна ишигедә, кушлавыч та калды юл буенда. Кырлай урамнары буйлап чапкан Нәния куш бүген гөлуемдә. Урман чыган нидер дөптөр итә. Юк, шүрәле түгел, йөрәктер. Кырлай шүрәлесен күрү өчен Тукай булып туу кирәктер. Минеке, шуны укып кескиле. Катлаулы юллар. Мәхәббәт булмас. Сагыну сагышларсыз. Бәхетләр дә тулы булмас. Үкенү ялгышларсыз. Ялгышкан вакытлар була, үкенгән көннәр була. Бәхетләр булмады диеп, үксегән төннәр була. Бәхеткә юллар катлаулы. Очып килмәс кош булып. Язмышка ниләр язылса, уразып узмас узып. Тоташ бәхетләрдән тормый, яшәгән көннәребез, төрле сынаулар кичереп, үтә гомерләребез. Аны исемне аштырып куйдылар инде алар. Язучылар үзләрен. Туган авылым. Сезгә 1000 еллык тарихы булган Алабуга шәһәренең һәм 80 мең кешелек оешма, Татнефть оешмасыннан зур сәлам алып килдем. Бүген мин Алабуга шәһәрендә Татнефть оешмасында сәнәгать куркынычлыгы хезмәт өлкәсендә әйдәп баручы белгеч булып эшлим. Бер-ике шигырьне укып китәм. Татарстан бик бай кара алтынга. Нефтчеләр көн-төн эшли, күмеп илне алтынга. Татарстан чәчәк ата, кара алтын хакына, яңа йортлар, юллар калка Татарстан халкына. Россия эчендә беренче син үрнәк башкаларга. Кунаклар синнән өзелми, агыла башкаларга. Аермалы башкалардан башкалабыз безнең Казан. Бигрәкләр дә инде матур, иштелә көндә азан. Кул шәриф манаралары бик ерактан күренә. Имам әйткән азаннары йөрәккә үтеп керә. Гади бер авыл баласы нефть таба 30 ел. Белгән дугаларын укый, беләп сезгә изге юл. Шаллада яшәп иҗат итүчебезнең артистлар башкаруында. Рәхмәт. Армауларын таслап, шомартып, гомер елларымны үйеп мендем, саный, хәттәр яңартып. Бүрәнәләр кебек чутлап, тамга салган, елларым да шактый күренә. Борылганы, туры, бик түзләре бар. Үткән гомер шулай күрелгән. Күзгә керәм, гомер урманыннан моң җыярга килдем. Җил үтмәслек булсын минем йортым. Иминлекне сакла, Аллам бир, һәр почмакка изге дуам эдем. Дуам кылам әни, әбигә. Авыр сулап керфек эшларыма Энҗе бертик яшьләр эленә. Рәхмәт. Гомер буе безнең өчен куелган бердән-бер кадерле кешебез, безнең әниләребез. Алар нинди генә вакыт булмасын, бөтен кайгы булсын, хәсрәт булсын, йөрәге күңеле аша кичереп, һәр көн, һәр вакыт үзләренең балаларын көтәләр. Мәктәптән, эштән, сугыштан. Әни шунда утлар сүнде, авыл йоклый нурга төренеп. Капка төпләрендә сөйгән йырлар уйламыйлар өйгә керүне. Аерылып булмый таң атса да, чыксалар да идән алырга, сүз бирешә парлар мәңгелеккә, гомерлеккә, бергә калырга. Яшьлекнең иң гүзәл мизгелләре үтә бугай антлар бирешеп,
Гомер иткән чаклар киресенчә яшәп булмый, гел-гел үбешеп. Биргән атлары бик тиз онытыла вәгъдә сүзләре. Сикәлтәле юлдан үткән чакта искә төшә капка төпләре, искә төшә сөю сүзләре. Турында шундый матур шигырьләр укыдыгыз. Һәр шагыйрь әлбәттә үзенең туган ягы бик кадерле, бик якын. Миңа да шулай. Әтнәмне бик яратам. Һәм менә шушы мәйдан шуннан үткәргән шигырь бәйгесендә миндә туган ягыма багышлап Илдар агай Зөетнең безнең яклар дигән шигырьне ярып, миндә туган ягым турында шигырь иҗат иткән идем. Хәзер сезгә шуны укып үтәм. Үлчәмне зур яма салдылар. Янәсе китмәсен тетелеп. Китмәсен, тетелеп ябылсын, ярасын канатып тиктеләр. Ашыгып дарусыз, укылсыз түзәлә күт диеп киттеләр. Түзәлә дитләр мыскыллап, көн йөргән күңеле кителеп. Әрнеми, әшетми, сызламый, ямаулы күңелләр интегеп. Күңелне ямаулап тиктеләр. Сурамый тиктеләр, рөхсәтсез. Әйтерсең кешенең күңеле бер нигә яраксыз, кирәксез. Күңелне ямаулап тиктеләр. Түзәлә күт диеп киттеләр. Шундый сәердә кеше, минем яңа ул кеше Үзем кешемиздің яңа килеп басылды тора, мен шуны белән язам. 5-6 ул әйтеп бетергәннән соң. Мен бик күп җирләрдән сырга, бәйле сырга, башка районнардан мин кешене белмәсәм дә язам, белсәм дә язам. Бусы инде түгел, башка. Серле чәчәк, ылы йөрәклеләр генә серләренә аның төшенәчәк. Безнең күңелләр һәркемгә Нурдан сибә якты нурын, йөрәк шиксез гадәм кебек, һәр вакыт киң анда урын. Мөлдерәп күңел тулганда күрсәтмибез күзнең яшен, кайчак сыртып та куябыз читтә күзләрдән яшерен. Ачып тотмыйбыз язмышка, алда булсын бары уңай, тормыш юлын үтәргә сабырлык бирсен Ходай. Рәхмәт. Бар микән миндәй белүче, биткә сугып дибатса да язмыш, күз яшьләре аша көлүче. Тормыш җиңел түгел, шулай да кешегә бирелгән иң зур бүләк. Кайчак алам елмаюларымны да күз яшьләре белән мин түләп. Санаса да инде төрле яклар, гашык булам аңа яңадан, тагын 100 ел, 1000 ел яшәсәм дә, юк мин туймамын дөньядан. Неләре җирасты кырылмалары бар. Инде ул җирасты кырылмаларына без балачакта кирип уйнап җиридек, аның бүрәнәләре эшенә башлагач, аны күмделәр. Дөрестән дә Казаннан башлаганча салына башлаган урын дип киттеләр археологлар. Үләнесе, сайрый кеше, исә җиле. Туган якта басып торам, күпме киңлек, әтнәм җире. Туган туфрак, саф һавасы, мең исертә, мең давасы. Зәңгәр күктән килә кебек шау тарихның кайтавазы. Таһир тәңкә, ахык язык, сәүдә иткән сала тезек. Атаулла йырты шаһид, төзи белгән авылык. Кем интегә кайсы мохтаҗ аңа барган. Ул булышкан, авыр хәлдән йылып алган. Авыл халкы әлдә сили мәрхәмәтле бае белән исән калган. Яши белгән, кәсеп иткән, күпсенмәгән. Теш чүкмәгән дошман явы килгәндә дә, асылларын җир читенә сөргәндә дә әйтә белгән сумма сүзен кулап түгел. Басып торам туган якта, хәтирәләр җанны яңарта. Ашык буе, кала таба, ак чыршылар салда аккан чырым кайда? Дәрья суы акмас килә, юшкын җанда. 1000 ел элек кула салган Әйшә ханның изе калган туган якта. Манарасын саклый бүген гази җире, фатихасы изге чишмә агыла халык. Әтнәм яши, күкләр шаһид. Басып торам туган якта хәйран калып. Горурланам, җанда каймый бетмәс шатлык. Мин дә синең кызың әтнәм, илтәм сине киләчәккә җырга салып. Алай гына булса ярар иде, без сигатсыз бүген, санатсыз. Татар телен саклау үтә авыр, без ленасыз калдык, шагыйрь җансыз. Фираясыз татар, нәҗипсез. Хәкимҗан да китте Сибгат абый, сезнең артына китте Туфан да. Татар ятимсез, балалары телсез, аналары дәшми, акча җитми, күпме эшләп тә.
Тел өйрәтү мәчетләргә калды. Укытырга ярый алар бар. Татар теле кергән мәктәпләрне билен буып куйды бер карар. Әдәбият күптән алгысызлык түгел, ахыргача көрәш күренми. Ут эченә кермәс шагыйрьләре дан артыннан куа иренми. Тик шулай да Тукай истәле. Онытылмый Сибгат Хәкимдә. Күәмнәрдә Самат Шакир җыры, Нәҗип абый Мадьяров кайта хәтердә. Әтнә балалары әле милләтнеке. Сезне истә тоткан буын бар. Оныкларга менә кыен булыр. Алар сезсез, безсез калырлар. Ана телен укыймыкларын, татар теле кемне куркыткандыр. Укыдым да Сибгат абый шигырен, җавап яздым әле түзмәдем. Телне яшәтергә килгән буын бәлки үзгәрер дип уйладым. Күңелем мөлдерәмә, язмышларны үлчәп булмый теленде телемнәргә. Җидем җиләк, сине җиләк, ничә еллар исетте. Икәү биргән булганны ятлар күптән үзитте. Җиләк җыям, тулды чиләк, түгелде китте түзем. Бер нәрсә дә үзгәрмәгән, мин канымда бер үзем. Җиләк пешкән, тулы беткән, кабасы да ятасы. Җиләк тәмле көннәрне белмим ничек унтасы. Җиләгем син бердән-берем, бүгеннән син минеке. Хатирәләр давыл кебек, соң аңладым синеке. Уза гомер сине көтеп, күңел тула да сула. Җиләк җыям, сине чакны, уйлагач рәхәт була. Җиләк җыйдым, тулган чиләк, гомер көземнең яме. Килеп чыксам бугылыңа, сагынып шапыр әле. Сез җибәргән шигырь эшләрне карый безнең комиссия һәм истәлекле бүләкләр дипломнар республика күләмендә үтә. Шушы конкурска, республика күләм конкурска сезне катнашырга чакырабыз. Шушы нидә без нигезләмәсен, положениесен эшләгәч сезгә җибәрбез Фәридә ханым аша аркылы укытучыларга ярыймы? Катнашасыз. Анда язадан әгәр дә соңыннан бүләкне алырга үзегез килергә телисезгә, без кайбызларга үзләре килеп алып китәләр. Яисә безнең Хаманда шу алсуыбыз бар, хаманда шу райылыбыз бар. Уларны шундый матур иттереп, бүләкләр белән посылка иттереп киләлмәгән кешеләргә җибәрә. Дип истәр акыллар китмәгән. Или илтеп бирә, или посылка иттереп җибәрә. Обязательно беркем дә безнең бүләксез калмый бу конкурска катнашуыгызны сорыйбыз. Хәзер минем сүзне шушы китапны бүләк итү һәм китап өчен, китап турында әйтү өчен Әдиби Җапаның кызы райылыгызның җәмәгате алсуга бирәсем. Ел буена менә Путин кебек алып бара ул безнең медицина стоматологиясын. Менә күптән түгел генә аны бөтен коллектив, бөтен район котлап алдылар. Ул заслуженный врач Республики Татарстан. Сез Мәңгәрмәдә әтнәләр дә горурланырлык кеше ул. Ул бик скромный кеше, үзе турында сөйләргә яратмый. Но бик данлыклы врач, бик әйбәт кеше, иң яраткан, иң кадерле кеше минем. Шигырь яраткан кешеләр, шигырьгә мәдхия укыган кешеләр, шигырьгә Гали Җәнәп шигырьгә Мәккәдән килгән булган кешеләр генә калды дип әйтәсем килә. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, менә шундый идея биргәнегез өчен, рәхмәт Сүлгәсеңә күтәреп алганың өчен, рәхмәт библиотека китапханә кызларына, әтнәбезнең алар мине бик каты поддержать итеп, фәлсәфә киләбез дип Аллаһка шөкер килделәр. Чын күңелдән әнә ихлас күңелдән утыралар. Рәхмәт безнең Мәңгәр мәктәбе укытучыларына, менә аларда Аллаһка шөкер бик сөенәм. Татар теле укытучылары да бар арасында, география укытучылары да бар, математика укытучылары да бар.